Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd, Allah subhanahu wa ta'ala'ni maqtıyız, zurluyuz. Barşa bergen nimetler için şükür, hamd, seneler aytабыз. Hem türübüzden çıkan salavat şerifler de bizge Kur'an hükümlerini öğretken, cennet bilen cehennemni beyan kılgan, şu kamil dinni bizge alıp kilgeni için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin ruhuna, ana ehl-i beytine barıp erişse idi. Hem şu sürekli Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadislerin, anın sünnetin öğrenüne devam etəbiz. Hem hadisler dersinde şu izgiler bakşasındaki tübendeki hadiske kilip jettik. İmam en-Nevevi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den kilgen Tirmizi jintanda kilatran hasan derecesindeki hadisini kitira ol bugün künde bigrak da aktual. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytgan el-kayyisu men dana nefsehu di ve amila lima ba'da mauti vel-acizu men etba'a nefsehu havaha ve temenna ala Allah di. Özüne hesap kılışı kişidi hem ölgenden soň bulaşak нәрсә өчен изге гамәлләр кылышыды, аңлы кешеди. Инде дә Аллаһка гына өметләнеп ди. Яни Аллаһ Тәгалә гафу итер, кичерер дип шәһвәтләренә ияргән кешеди. Яни гынаһлар кылады, шулай бит, кушканны үтәми ди. Бу кеше инде дә аңсыз, яни заиф кешеди. Карагыз, ничек Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәллям инде безне кисәткән, уйландырырга чакыра, уйланырга чакыра. Ничек итеп? Әгәр дә безнең аңлы, акыллы дигән сүз монда теге тәртипле, әдәп әхлаклы дигән мәгънәдә түгел, акыллы, яны фикер йөртүче. Аңлы, благоразумный. Благоразумный ди, нинди кеше була ди, шундый аңлы кеше ди. Нәфесен, яны үзен дик, жанын, күңелен, калыбын һәр көнне, һәр вакытта да хисапта тотучы. Ничек итеп? Яны нинди гамәлләр кылам мин шушы тормышта? Үлгәннән соң булачак тормышым өчен, кыямәт көнем өчен нәрсәләр әзерлим? Ул иртә белән хисап кыла, нәрсә эшләячәкмен дип максатлар куя. Һәм кич белән шушы максатларның күпмесе эшләнде, ничәсе үтәлде, һәм алар арасында Аллаһ өчен дә урын булдымы? Аллаһның әмерләрен үтәргә дә әзрәк кенә вакыт табылдымы? Яки инде шушы дөнья малын, дөнья белән ләззәтләнү генә, күңел ачу гына булдымы? Аңлы кеше шулдый, һәр вакытта да нишли? Киләчәген уйлый. Шушы вакытлыча дөнья белән генә алдаланмый. Бүгенге безнең тормышка анализ ясасак, киресенчә, без нишлибез? Күп вакытта шушы аңсыз кешеләр төркеменә керәбез. Заиф кешеләр төркеменә. Чөнки без күп вакытта бернинди гамәл кылмыйчы өмет итәбез генә. Беләбез Аллаһ Тәгалә Әл-Гафур, Ар-Рахим, рахимле икәнен, шулай бит гафу итәчәк. Һәм шуңа гына өметләнеп яшибез. Аллаһ та кичерер әле, ярлыклар әле, гафу итер әле. Бәрбер кая булса да инде алып тыгырлар әле, куйырлар әле. Монда җир өстендә калган кеше юк, бәрі алып барып булса да каядыр күмәләр. Күмәләр. Әмма без бит акылыбызны эшкә җиксәк, уйланырга тиешбез. Нинди халәттә мин анда барам? Нинди халәттә мине күмәчәкләр? Нәрсә белән барам? Әзерләндемме соң? Без нишлибез? Нәфскә ярып, нәфсебез нәрсә тели? Күңел ачу, бай бит, ялкаулык, төрле акылдан яздыра торган препаратлар куллану,
бию, көлү. Һәм ахырдан инде өметләнәбез. Ярар, дуа кылырлар, садакасын бирерләр дә, инде шуның белән гафу итәрмен, җәннәткә керермен. Аллаһның газабына имин булырмын. Әмма хакыйкый әз булса да акылын эшкә җиккән кеше тукта әле. Булай гына бит яшәп булмый, үлгәннән соң бит сорау алыначак. Кыру ышану белән генә мин бит утышта булмаячакмын. Аллаһы Тәгаләнең дә рәхмәтенә ирешеп, Аллаһы Тәгалә гафу итсен өчен, ул бездән риза булырлык гамәлләр кылырга кирәк дип аңа кеше уйлый. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә дә кисәтә, менә шушы нәфсенә генә ияреп, җитди мәсьәләләр турында уйланмыйча, игелекле, хәерле гыйбадәтләр кылмыйча, бары тик намаз укымыйча, ураза тотмыйча, риба алып, зина кылып, афера белән төрле бузыклыклар, туганнар белән араны бузып, балаларга дини, әхлакый тәрбия бирмичә, капиталистик тәрбия генә биреп, акчаң гына булса барысы да Алла дип шуның белән генә тәрбияләгән, нәфсенә ияргән кешеләрне Аллаһ Субханаһу Тәгалә Назиат сүрәсендә кисәтә, нәрсә ди? Нәфсен тыйган кеше генә ди. Нәфсен тыйып һавасына иярмәгән кеше ди. Аллаһы белән очрашудан куркып, игелекле, хәерле гамәл кылган кеше генә ди, җәннәтле булачак. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى. Әмма ди берәү ди Аллаһ алдында басасын уйлап ди. Һәм аңа җавап бирүдән куркып ди. Һәм үзенең нәфсе теләгән нәрсәләргә иярмичә ди, гөнаһлы эшләрдән ерак булса ди. فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. Бу кешегә ди җәннәт булачак ди. Һәм үзебезгә шушы аят белән сорау бирик. Без үзебезне, нәфсебезне шушы гөнаһлардан тыябызмы? Без Аллаһы Тәгалә белән очрашудан, Аллаһ белән очрашуга әзерләнәбезме? Безне бит һаман шул ялган өмет яшәтә. Ничек итеп? Кайбер кешегә әйтәсен, дөньяви мисал китергәндә дә, ул күп сөйләнелә, әмма күп сөйләнсә дә инде кайбер кешегә нишләптер ул барып җитми, кызганычка каршы. Менә берничек тә бит инде гамәл кылмыйча, өмет итеп кенә яшәп булмый менә бу дөньяда да. Без бит инде өйдә утырмыйбыз, акча килер әле, эш булыр әле. Без нишлибез? Без сәбәп кылабыз, эзлибез, тегендә барып карыйбыз, моннан сорап карыйбыз. Нишлибез? Хәрәкәт кылабыз. Булыр әле дип кенә өйдә утырмыйбыз. Кем шулай утыра, ул инде эшсез дә кала, акчасыз да кала, шулай бит. Һәм диндә дә шулай, булыр әле, Аллаһ Тәгалә гафу итер әле дип түгел. Без шушы өметебезне расларга тиешбез гамәлләр белән. Иман бит инде шул, ышану һәм ышанганны гамәл белән раслау. Мин укытучы дип ышанасың икән, һәм мин шушы укытучылык белән эшлим дип өметләнәсең икән, син бит инде я мәктәпкә, я институтка, я мәдрәсәгә барып укытып күрсәтәсең. Шуннан соң гына син хезмәт хакы аласың. Өметләнеп, идә мин яхшы укытучы, яхшы специалист инде дип утырасың икән, син бит шәкертләр дә пәйда булмый, синең гыйлемең дә таралмый, сиңа бит берсе дә хезмәт хакы түләмий. Ни өчен? Чөнки син шушы ышануыңны, әйткән сүзеңне эш белән, гамәл белән расларга тиешсең. Шуңа акыллы кеше нишли ул? Ул шушы өметен гамәл белән раслый. Чөнки ул белә, кабергә кирип яткач, Аллаһ белән очрашкач,
Аны шушы тақвалыгы белән изге гамәлләр коткарачак. Аллаһның рәхмәтенә ирешер. Аллаһ та Гафур Рахим. Әмма Аллаһ Тәала рахимле булсын өчен, рахимлегенә ирешер өчен безгә бит гамәл дә кылырга кирәк. Менә бу дөньяда бит гамәлсез берничек яшәп булмый. Шанып кына, сөйләнеп кенә бер кеше хезмәт хакы да түләми. Әгәр дә эшен эшләп күрсәтмәсәң, эштән дә куып чыгара. Һәм динебездә дә шулай, нишләргә кирәк? Һәр вакытта да динебезне эшләп күрсәтергә. Һәм хисап кылырга. Даими рәвештә тормышыбызны анализларга кирәк. Менә мин җәннәтле буласым килә икән, мин шушы җәннәткә нәрсә әзерләдем? Укылмаган намазларны әзерләдемме? Тотмаган уразаларны, бирмәгән сәдакаларны? Яки киресенчә нәрсәдер эшләргә тырыштыңмы? Анкара фикер йөрткән кеше, аңлы кеше ул бу дөнья белән генә, бу дөньяның малын җыю белән генә шикләнмәй. Һәр вакытта да хисап кыла. Акыллы кеше, аңлы кеше белә, үлем кисәк киләчәк. Көтмәгәндә. Ул көтеп йөрми, пенсиягә чыккач булыр әле, улайгач булыр әле, чөнки акыллы кеше белә. Үлем кисәк киләчәк. Һәм шуңа бүгеннән үк иртәгесе көнгә әзерләнергә кирәклеген. Ә без бүген көндә алдаланабыз, гел безне ялган өмет яшәтә. Иртәгә булыр әле, берсе көнгә булыр әле, бер елдан соң булыр әле, 40 яшькә тулгач намазга барсам, пенсиягә чыккач намазга барсам дип ялган өмет яшәтә. Шайтан алдалый безне. Әмма кайберәүләр пенсия яшенә дә бүген көнгә менә карасак, яшьләр бит кырыла. Уйлап караса, юл фаҗигаларында, онкология белән, шулай бит. Башка төрле эштә, производствода диек, төрле чыпулар булып, яшьләр бик каты үлә. Һәм аларда кайберләре уйлый иде, пенсиягә чыккач, чөнки бит бездә халыкта, татарда диек инде, анда бер күбесендә диек, әз булса да ышану бар, иман бар теге. Әмма бөтенесен күбесе нәрсә алдалый? Ялган өмет. Булыр әле ди. Киләчәктә басырмын әле, вакыт җитмә. Ә кайчан вакыт җитә? Бәлки без инде бүген кичкә хәтлектә яшәмәбез. Бәлки бер елдан Аллаһ Тәгалә хузурына күчер. Әмма ни рәвештә киләбез, нәрсә әзерләде? Аның белән очрашуга. Әйе, илтеп куячаклар безне. Әмма хисап кылдыкмы җаныбызга? Нәрсә белән бардык? Ярар, әлхәмдүлиллә, намазга бастык ди, уразалар тотабыз ди, сәдакалар бирәбез ди, туганлык җирләрне гытырга тырышабыз, әти-әнине тыңларга тырышабыз. Әмма бәрбер ул кешедә хисап кылырга тиеш. Шушы гамәлләрем ихластан кылынамы? Раббым өчен кылынамы? Күңелемдә башкаларга көнчелек юкмы? Көнләшмимме аларның малы, вазифасы өчен, гамәлләре өчен? Тәкәбберлек юкмы? Үземне алардан, намазга баскач та, башка кешеләрдән үземне үстен күрмимме? Үстен куймыйммы? Чөнки динебез чакыра, син үзең туры юлга бассаң да, калганнардан нишләмәскә, үстен куймаска куша. Эшләгән гамәлләремдә рия юкмы? Кеше өчен генә эшләмимме мин шушы гамәлләремне? Яки бүгенге рияга чумган. Бүгенге без рия белән интегәбез. Һәм шушы гамәлемдә нәрсә? Ихласлык бармы? Бигрәк тә иң авыры, яра беренче этапны аңладык. Аллаһ каршына әзерләнергә кирәген. Икенче этап, әле намазга басып дингә кергәч тә, безгә күңел гыйбадәтен, калепне чистарту өстендә эшләргә кирәк. Бу иң авыры. Намаз укуда бер яләнгәч бер нәрсәсе юк, ураза тотуда, аннан соң авыр, конечно, мал гыйбадәтен кылырга, әмма аңа да әле ияләнеп була. Әмма иң авыры күңелне паклау. Чөнки анда тулган безнең көнчелек, тәкәбберлек, минлек, рия. Һәм акыллы кеше ди нәрсә ди? Хисап кыла ди шушы нәфесен.
Кем өчен эшлим шушы гамәлне? Кем өчен мәчеткә йөрим? Имам сүкмәсен инде анда йөргән кешеләр мине орышмасын дип йөримме, яки савап алыйм дип йөримме? Дәрескә гыйлем алырга мәчеткә киләм, укытучы килмәде дип әйтмәсен дипме, яки шынлап торып үземнән наданлыкны төшерәсе килә. Әз булса да инде нинди файда беләсем килә дипме? Хисап кылу. Әйткәннәр бит, бүген гамәл бар, иртә хисап юк. Иртәгә хисап булачак, әмма гамәл булмаячак. Әлхәмдүлилләh, безнең бар Аллаһның рәхмәтенә, кыямәт көненә әзерләнергә вакытыбыз. Һәм шунда анализлык һәр вакытта да күңелем саф чистамы, нинди рәвештә, нинди калб белән, нинди күңел белән Раббыма барам. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Шуара сүрәсенең 88 һәм 89 аятларында әйтә: "Яума ла янфау мал ва ла банун илля ман аталлаһ биқалбин салим." Нәрсәди? Ул көндә дә, ягъни кыямәт көнендә дә малы да һәм баласы да һич кемгә файда бирмәс ди. Менә без уйлыйбыз бит, бүген көндә безгә файда бирә, көч-куәт бирә, ярдәм итә нәрсә? Мал һәм балалар. Картлык көнендә безнең калалар булышырбыз без. Әмма шушы капиталистик тәрбия, акча, мал, байлык, успех дип тәрбияләгән балалар бүген көндә күрсәтәләр үзләренең хакыйкый йөзен. Аларга инде шушы акчадан башка әти-әни дә кирәкми, туганнар да кирәкми, аларга бары тик нәрсә? Мал, акча гына кирәк. Әйе, әти-әнисен кайтып хәлен белә ул, акча бирсә генә. Акча бирмәгән инде ан файдасы юк. Ни өчен? Чөнки безнең бүген көндә ценностлар үзгәрде, кыйммәт. Ул безнең бүген көндә бер генә кыйммәт, акча гына. Әти-әнине файданы күрә акча алса гына. Акча юк икән кайтмый. Туган белән дә элемтәне саклый, файдасы булса, связь, акча. Дуслашалар да шушы нәрсә өчен генә, акча өчен генә. Әгәр дә аннан берни файда алып булмый икән, связь юк икән, акча белән ярдәм итмәсә, уларга кирәкми. Шушы biz кирәкле булган әйбер кыямәт көндә Аллаһ каршына күчкәч, нәрсә ди? Берни файда бирмәс ди. Нәрсә бирер? Менә бүген көндә менә шушы изгелекебез саф күңел генә файда бирер. Мәгәр күңеле пак хәлдә, калбы чиста, пак хәлдә. Нәрсәдән пак? Көнчелектән. Көнләшми ул калганнарга. Аллаһ Тәала бирде, әлхәмдүлилләh ди. Тәкаббүрлектән үзен үстен куеп башкалардан хәерле санап йөрми. Ул гамәлне эшләргә тырыша кем өчен? Раббысы өчен генә. Кешедән мактау көтми. Менә шушы нәрсәләрдән, шушы гынахлардан чиста булган, пак булган хәлдә генә килсә ди, шушындай күңел белән килгән кеше генә ди, файдада булачак. Отышта уңышка ирешәчәк ди. Анализлыйбызмы соң без? Без үзебезне акыллыга, аңлыга саныйбыз, әмма хисап кылабызмы менә шулай? Нинди рәвештә без Аллаһка барабыз? Нинди гамәл белән? Ул кылган гамәл булса да ни дәрәҗәдә ихлас, ни дәрәҗәдә чиста, пак. Әмма бит үлем киләчәк, һәрберебез үлемне татыячак. Аллаһ Субханаһу ва Тааля да әйтә нәрсәдә? Имран сүрәсенең 185 аятында: "Кулли нафсин заиқатул маут." Һәрбер кеше, һәрбер җан иясе ди, үлем ачысын татыр ди. Алдаланмый. Иртәгә басырмын дип үз-үзебезне нишләмик? Ялганламыйк. Һәрбер адәм баласы ди үлем ачысын татыр. Һәм бер кем дә белми каян үләчәген. Һәм Аллаһ Субханаһу Тааля да әйтә, һәрбер адәм баласы ди, җан иясе ди, үлемне татып карар ди. Һәм шул вакытта гына ди, "Ва иннама туаффуна уҗурахум яумал қиямah" ди. Тик шушы бу дөньяда эшләгән гамәлләрегезнең әҗерләрен ди, сезгә тулысынча кыямәт көнне генә бирәчәкбез ди.
Әйе, бу дөньяда дингә керергә, намаз укырга, игелекле гамәлләр кылырга һәм игелекле гамәлләр кылу юлына баскач та күңелебезне саф чиста сакларга бик авыр. Ни өчен авыр? Чөнки ул гамәлләрнең әҗерен тотып, ашап, тәмен сизеп карап булмый. Ә бит акчаны да, малны да, төзегән йортларына, машина ул күзгә күренә, рәхәт ул. Шуңа күрә ул күзгә күреп тотып карап булган әйберне эшлисе килә. Шуңа омтылабыз без. Менә шуңа да сынау бара бит инде, аңлы кеше. Шулай күрмәгән нәрсәгә ышанып, шуңа омтылган кеше ди. Менә кыямәт көнендә ди бу кылган, бу дөньяда кылган әҗерләрен тулысынча бирелер ди. Һәм нәрсә ди? فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ. Biz санаган уңыш нәрсә була икән? Biz уңышлы кеше дибез, успешный человек. Успех, уңыш дип мөмкин дә бик күп сөйлиләр, китаплар язалар, тренинглар үткәрән. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Кемдә кем ди шушы җәһәннәмнән, уттан ди, ерагайтылып ди, җәннәткә керсә ди. Җәннәткә керер өчен һичшиксез нәрсә кирәк? Гамәл кирәк, өмет кенә җитми. Чөнки бу дөньяда да яхшы тормыш алып барыр өчен коттеджларда, Porsche Cayenne'да ди, әле гади генә грантада йөрер өчен генә, гади генә бер квартирада торыр өчен күпме тырышырга кирәк, күпме гамәл кылырга кирәк, эш, хәрәкәт. Ничек инде без мәңгелек шундый рәхәт тормышка керер өчен без уйлыйбыз, гамәл кирәкми дип. Бер ышану гына җитә дип. Ышанып кына яшибезме соң дөньяда, ә? Ышанып кына эшкә йөрмичә дә утырабызмы соң? Юк бит. Юк бит. Ышануыбызны раслап эшләп күрсәтәбез. Ә нишләп соң без бер ышану гына җитә дип үз-үзебезне алдалыйбыз? Намаз укымаска, ураза тотмаска, гаврәтне капламаска, мәчеткә йөрмәскә. Кем шушы җәһәннәмнән ерагайтылып җәннәткә керсә дә, ул хакыйкый уңышка ирешкән булыр ди. Ә дөнья тормышы ди Аллаһ Тәгалә, ул алдаучан ләззәт кенә ди. Аллаһ Тәгалә инде бу дөньяда безне кисәтте. Бу дөнья ди, ул алдаучан ләззәт кенә ди. Менә без алдаланабыз шул. Изгелек кылырга, намазга басарга бердә омтылмыйбыз. Без нәрсәгә йөрәбез? Без нәфескә. Нәфс нәрсә тели? Ялкаулык. Намаз укыйсы килми, аның зина кыласы килә, аның алдалыйсы килә, аның ришвәт бирәсе килә, аның тутырып рәхәтләнеп ашыйсы килә, хараммы хәләлме аның айырып торасы килми. Аның инде машина кирәге, аңа бүген үк кирәк, риба алып, аның сабыр итәсе килми ничәдер ел, җыерга анда ниндидер өстәмә эшләр аласы, аңа бүген үк кирәк. Һәм кем шушы нәфесенә ярә икән ди, ул адашачак ди. Аллаһ Субханаһу Тәгалә нәрсә ди? Касас сүрәсенең 50-нче аятында: "Вәмән адаллу миммән иттаба'a һаваһу бигайри һудә миналлаһ" ди. Аллаһның хидаятеннән башка нәфескә ди. Аллаһның хидаятеннән башка менә шушы аятлардан, Пәйгамбер саллаллаһу хәдисләреннән башка ди. Шушы хидаяттан ди. Ерагайып ди. Нәфесенә ияргән кеше ди, иң каты адашкан кеше булыр ди. Әгәр дә без шушы үзебез уйлап чыгарган принципларга таянабыз икән, Аллаһтан хидаятенә ябышмыйбыз икән, без иң каты адашкан кешеләрдән булабыз. Шуңа аңлы кеше буласыбыз килсә, акылыбызны эшкә җигә торган, нишләргә кирәк димәк? Хисап кылырга һәм үләчәкне белеп, үләчәктән соң була торган кыямәт көненә әзерләнеп, игелекле, хәерле гамәлләр кылырга кирәк. Шул вакытта гына без аңлы кеше булачакбыз. Әгәр дә хисапта кылмыйбыз икән, киләсе, иртәгесе көнебез өчен инде әзерләнмибез икән, хәерле, яхшы, изге гамәлләр белән инде без аңсыз кеше булабыз. Акылыбызны эшкә җитмәгән булабыз. Нишләп соң без дөньябызда менә аңлы булып кыланабыз? Үзебезне мин-минли дибез, бит нәрсә аңлаган булабыз. Үлемнең хакыйкатен беләбез.
Анда барасы бар әле дип йөрибез. Анда баргач бит әле соралабыз дип. Соралачакбыз, һичшиксез, бернинди шик юк. Әмма без ул сорауга җавап бирергә әзерме соң? Без җавап бирә алырбызмы? Үзебезгә менә шушы сорауларны бирик. Тормышыбызга анализ ясыйк. Алла Субхана Тәала һидаят тәүфыйк бирсен безгә. Киләсе дөньябызга әзерләнергә, хисап кылырга һәм изге гамәлләр кылырга Аллаһ Тәала күңелебезне ачсын иде. Һәм кемнәргә ачкан, кем шушы изгелек, хәерле гамәлләр кылып яши, аңа инде күңелен чистартыра, калепне түзүк, сәламәт тутырга, ихлас, риялардан пакланып, көнләшмичә гадел булып, һәм шушы хәдис белән инде һәр вакытта да искә төшереп, гамәлдә кулланып яшәп, бу дөньяда да бәхет, сәгадәткә ирешеп, һәм кыямәт көнендә дә инде фирдәүс җәннәтләренә кереп, бәхетле тормышка ирешергә насыйп итсен. Субханака Аллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.